Сәлем, дуслар! Минем исемем Люция. Минем исемем Гайса. Без бүген Аңла шаян уенын уйнайбыз. Әйдә башлыйк. Айо? Әйе. Куян? Юк. Тешсез куян? Куян әйберләрне ала. Ибетте. Тешсез куян кибетте. Су. Су. Ташы. Су ташы. Тешсез куян кибетте. Су ташы. Давам итәбез. Ми, ләү, шә, а, па. Ми, ләү, шә, Мин, ну, ми, су, ташым, ми, мен, ләү, әу, шә, ш, мен әуш, муншада, мунша, да, да, муншада, козынып ята, кызынып, я, ша, я, ра, кызынып шара, ята, кызынып шара, козынып ята, мен, ята, аша, ята, мен ашым, мина, ята, ята, мен ачылмас итем, ята, йота, Миләүшә апа муншада кызынып ята. Генерал, Солдат, генерал, генерал, лат, бара, командир, генерал, болот, üstünde, яшен, дулкын, üstünde, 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 bulut üstünde, болот üstünde. Шыпшык, шыбын, kübelek, күбәлә, tuta, ұша, tuta, тұта, генерал, болот üstünde, күбәләкне tuta, sayar, Кара. Сыйыр түтті ме? Кара. Сыйыр
Кара. Сыер. Кара. Дөрес. Самолет. Дөрес. Рәсем ясы. Самолет. Рәсем Resim. ясы. Resim yosu. Кара сыер самолетта resim yosu. Бүген шундый күңелле уен булды. Дуслар, сезгә ошадымы? Безгә язылыгыз һәм лайклар куегыз. Бүгенге сау булашабыз. Хуш.